я пришла посоветоваться и записаться на прием к кардиологу. Любовь Солдатова 10 ел ішінде 2 тапқыр инфаркт кешірген. Хәзір оның қан томырларын 7 стенд кеңейтіп тұра. 72 яшьлек ханым социаль пакеттан бош тартырға ярамағанны көптен аңлаған. Если бы я не получала этот соцпакет, социаль пакеттан бош тартам икән, ай сайын ким дигәндә 2000 сум акча даруга китеп барачак. Пенсионер өчен ул бик зур сумма. Әле шуңа өстәп 3 елга бер тапкыр тернәкләнү узарга ял йортына җибәреп торалар. плюс ко всему я каждые 3 года получаю санаторное лечение. Башкаладагы 20-нче сырхауханәгә 98 мең кеше беркетелгән. Шуларның 6600-ы федераль ярдәмгә дәгъва кыла ала. Әмма эштән бер өлеше генә бу мөмкинлектән файдаланган. Бүген халыкның хәлләре әйбәт. Иртәгәдән мөмкин булырга яман шиш авырулары, сахарный диабет килеп чыгу булырга мөмкин һәм әлбәттә мондый авырулар барлыкка килгәндә инде аларга акчалата менә бу 1300 сум җитми. Республикада хәзер 320 меңнән артык кешенең социаль пакеттан файдалану хокукы бар. Шуларның 61% акчалата компенсацияны сайлаган. Социаль пакет алырга без тәкъдим итәбез. Чөнки 1300 сум бик бәләкәй. Дарулар алырга, чөнки дарулар күбрәк тора. Социаль пакеттан бош тартучыларның күбесе Кукмара, Бөгелмә, Яшел Үзән, Баулы, Шүпрәледә яши. Оларга ай сайын 1300 сум акча түләнеп бара. Социаль пакеттан бош тартучылар арасында ялгыш адым ясавын аңлаучылар да шактый ди табиблар. Әмма акча урынына даруларны 1 елдан соң гына алып була. Не удивляет, почему пациенты отказываются. Социаль пакеттан бош тартучыларга аптырыйбыз инде. Шундый җайлы бит. Авырып китәсең икән, бар кирәкле даруларны бушлай язып бирәләр. Аларны даруханәләрдә эзләп йөрисе дә юк. Сырхауханәгә килсәң дә рецепт белән барып аласың гына. Акча да янга кала. Ты обеспечен препаратом. Гаризаларны 30 сентябрьгә кадәр кабул итәләр. Ләкин пациент 1 ел элек социаль пакет яисә акчалата түләүне сайлаган икән, гаризаны яңадан язып тору кирәк түгел. Алия Хайретдинова, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.